Andı kişiler yenge, andı haykeller koyarga, gümümen yaramay. Оксак Тимирге хайкел булырга тийиштүү гүлди Самар өлкөсүнүң Татар тарыхчылары жамгыяты жетекчиси Шамил Галимов. Үз фикрин ул бизге видеоэлемте аша жеткирди. Бу хабарны иштүүгө Самара татарлары губернатор Дмитрий Азаров исемине мүрөжагат юллый. Оксак Тимир бит инде биздин алтын орда деп аталган бүрүнгү дәүлөтүбүз таркалууну бик нык тизлетип жиберүүчү киши. 1391 жылларда ул бит биздин Yoklarını yandırıp, yemirip, bir getirip gitken. Şu isetten, bizden bulbuldar şeferimizde de yemirgen, tamırdan anı yuka çıkarken. Ulu kalık hatta indi bizden şu argumentlarımızını, şu delillerimizini getirip, biz bu isetlerge, bu çaralarga keskin karşı ikenimizini belgirttik. Оксак Тимирнең тарихтан үз чырының иң вәхши басып алучыларының берсе булуы билгеле. Аның гамәлләрен күзаллау өчен Василий Верещагинның Апофеоз войны картинасын карау да җитә. Ул шәһәрләрне яулап алгач кешеләрнең баш сөякләреннән пирамидалар төзеткән дигән сүз йөри. Мондый кешегә һәйкәл булырга тиеш түгел дип Алтын Урданы өйрәнүчеләрнең халыкара җәмгыяте дә Самара өлкәсе губернаторына хат язган. Аңа имза куючылар арасында татар тарихчылары да, рус тарихчылары да бар. Татар тарихи хатырында да, һәм шулай ук рус тарихи хатырында да ул теге бик негатив шәхес буларак билгеле. Галимнәр исеменнән хат яздык. Губернатор исеменнән Самара губернаторы, чөнки әйткәнемчә, алар бит карарны кабул итә. Үзбекстан монда беренче килеп куя алмый. Әлбәттә, мондый һәйкәл куелган очракта, мәсәлән, Самара өлкәсенең төньяк өлеше, мәсәлән, шул Камышлы районнары 80%-нан артык татар яши. Анда еракта үлгенә, мәсәлән, татар авылы бар мәчете белән. Ул татарлар ничек карарга тиеш мондый һәйкәлгә? Тарихчыларга татар әдәбиятчеләре дә теләктәшлек күрсәтә. Галим, дәреслекләр авторы Хатип абый Миңнегулов 600 ел элек язылган дастаннарда Оксак Тимирнең бүтән барлыгы ачып салынган ди. Шушы чыганакларда әйтелә инде Тезин Гаузен китапларында 20 көн буена талыйлар. Бу бит инде шушы урта Иделдә, хәзер шушы хәзерге безнең татарлар яшәгән җирдә. Һәм анда китерүләр хак булса 500 меңнән артык әсир генә алына. 4 миллионнап ат, шушында күпмедер миллион ат инде шушында сыйыр. Хәйкәл гомумән мондай бу затка әле куелырга тиеш түгелдер ул. Һәм монда хәйкәл кую ул инде хәзер безнең теге әби бабаларыбызга тарихи хәтербезгә хиянәт булыр иде. Бөтен дөнья татар конгрессында белдерүләренчә, алар Самара татарларының борчылуын уртаклаша. Бу хакта Милли Шура рәисе Васил Шәйхразыев Самара өлкәсе губернаторына хатта да язган. Бөтен татар җәмәгатьчелеге каршы икән. Без шул җәмәгатьчелекне җыештырган милли эшмә буларак, без шулай каршы булачакбыз. Чөнки Оксак Тимир берничек тә ул татар җәмәгатьчелеге каршысында яхшы фигура була алмый. Урта гасырдан бирле аның татарлар арасында үзенең билгесе бар. Залим, катыш шәхес дигән бәйетләр дә бар безнең Казан ханы Мөхәммәт Әмин дә алтырда язганы бар. Үзбәкстанда Оксак Тимирне милли герой дип саныйлар. Алар ул торгызган мәхәббәт сарайлар белән горурлана. Ә бу сарайлар әсир ителгән халыкның кул көче һәм танылган урданың байлыгы икәнен онытырга ярамый ди тарихчылар. 2017 елда Иван Грозныйга һәйкәл куелу турында сүз чыккан иде. Ул чакта да татар җәмәгатьчелеге күтәрелеп чыкты. Рәсми хатлар яздылар, кызу фикер алышу барды. Шушы каршы чыгуның йогынтысы булгандыр ахырысы. Һәйкәл куелмады. Бу очракта да халык зарын һич шиксез ишетерләр дип өметләнә татар зыялылары. Эш шунда ки, Үзбәкстан һәйкәлне куярга тәкъдим генә иткән, ә кую куймау карарын җирле хакимият кабул итә. Самара татарлары инде берничә ел дәвамында Кындырша буендагы сугышта һәлак булганнар истәлегенә таш куюны сораган була. Бәлки аны куяр вакыт җиткәндер. Һәлак булган кешеләргә дога кылырга. Фәрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.